Әлмәт физик культура күллиятіне 55 ел толды. Ярты ғасырдан артық вақыт ішінде физик культура һәм спорт бойынша 6500-ден артық білгіш әзірләнген. Аларның көбісі спорт инструкторлары, физик тәрбия оқытушылары, тренерлар болып эшли. Юбилей датысына бинада реконструкцияның төп өлеше дә төгәлләнде. 500 000 рублей на приобретение спортивного оборудования, инвентаря, экипировки и медоборудования. Әлмәт физик культура күллиятінің 55 жылығына уку йорты бинасын һәм тулай торакны реконструкцияләу буенча эшләрнең төп өлеше тәмамланды. Күллият танымаслык булып үзгәрде. Бинада зур ремонт ясалды, яңа спорт җиһазлары сатып алынды. Ремонт вдохновил и преподавательский состав, и наших студентов. Ремонт күңелләрне күтәреп җибәрде. Укытучыларның, студентларның кәефләре яхшы. Безнең чыгарылыш курс студентлары төзекләндерү һәм җиһазларны урнаштыруда үзләре дә катнашты. Хәзер уку күнегүләрне тагын да нәтиҗәлерәк оештыру мөмкинлеге барлыкка килде. Китапхана да яңартылды. Хәзер студентлар теләсә нинди китапны электрон форматта да укый ала. Монда файдалы интернет ресурслар да күрсәтелгән. Кайбер дәресләрдә онлайн форматта да катнашырга мөмкин. Төзекләндерү эшләре 2 ел элек Татарстанда спорт корылмаларын капиталь ремонтлау программасы буенча башланды. Яңартуга нефтьчеләр дә зур өлеш кертте. Кунаклар мондый уңайлы һәм заманча бинада студентлар уку һәм спорт белән активрак шөгыльләнер дигән өмет белдерде. Сама работа около года была, но была проектная работа, другие моменты, поэтому быстро сделали строители, очень качественно сделали, поэтому находясь я... Барлык шартлар да республика җитәкчелеге ярдәме белән булдырылды. Татнефть компаниясе реконструкциягә акчалата ярдәм итте. Заманча җиһазлар сатып алынды. Яхшы әзерлекле белгечләр әзерләү өчен барлык мөмкинлекләр дә җитәрлек. Барлык спортчылар, укытучылар, студентлар күллияттәге матур үзгәрешләргә бик шат. Хәзерге заман физкультура уку йорты нәкъ менә шундый булырга тиеш. Ул заман таләпләренә җавап бирә. Күллиятка тагын спорт җиһазлары алу өчен 500 000 сумлык сертификат тапшырдылар. Фарис Мөхәммәтов, Лиана Әхмәтвәлиева, Илнур Җәләлов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.